TV. Сәлем дуслар, зәңгәр экраннар алдында сезне тәүлекнең әлеге вакытында мин, Лилия Гимаддинова сәламлыйм. Татар эстрадасының яңалыкларын тупладым. Хәзер сезгә дә сөйләп узам. Киттек. Гөлназ Солтанованың күптән түгел генә Филүс Каһирова белән тетрәндергеч тормышчан клибы дөнья күрде. Әлеге иҗат җимешеннән соң Гөлназ хисләнеп китеп, күңелдәге хатлар җырына клип төшергән. Җырчы фикеренчә, клип тамашачылар өчен кызыклы килеп чыккан. Режиссер белән күзаллавыбыз туры килде. Клип мин теләгәнчә чыгар дип уйлыйм, диде Гөлназ. Yazmışında yazganı görəm Nazlı sözlərin senin yüreğinin türündəginə Uylarımda söyləşəm min senin bilən əlidə Мәскәү шәһәрендә яшәп иҗат итүче диджей Радикны котларга ашыгабыз. Исегездә булса, җырчы бар татар эстрадасын чакырып туй уздырган иде. Хәзер исә алар хатыны Сылу белән әтияни булганнар. Радик белән Сылуның 3 килолы баһадирлары бар. Яруллиннар гаиләсен бу бәхетле мизгелләре белән котлыйбыз. Бәхетле бул иркәм, бәхетле һәм мине эзләмә Шалтыратма ялгыз төннәрен Шалтыратма миңа Ышан инде миңа, ышан миңа Барысы да булыр Өмет белән тулса йөрәгең Тулса йөрәгең Сине эзләмә урамда күзләмә Hisler kaldı kumeriga Bularman deyip yürgen Nidim canım hoş iken Sağ bul inde, sağ bul ömürge Ландыш белән Мөнир Ахмаев тамашачыларын берләштерә. Җырчылар Әпипә шоу концерт программалары белән гастрольләргә җыена. Ландыш белдерүенчә, концертлар тамашачы өчен кызыклы итеп төзелгән. Юмор, биюләр, танылган хитлар булачак ди җырчы. Мөнир исә әлеге тандемның халыкка ошаячагына ышана. Икебез дә яраткан тамашачыларыбызны куандырырга телибез. Барда Алла берсә яхшы булачак ди ул. Kızım Əpipə, sen basmazsan min basam Bas kızım Əpipə, sen basmazsan min basam Senin baskan izlerin yanında küperip basam Senin baskan izlerin yanında küperip basam Bas kızım Əpipə, sen basmazsan min basam Bas kızım Əpipə, sen basmazsan min basam Əpipənin qalaşları naşab qalıymış masam Əpipənin qalaşları naşab qalıymış masam Татар эстрадасының көтеп алынган иң грандиоз чарасы Татар җыры фестиваленә берничә ай калып килә. Быел әлеге тамаша гадәттәгечә Пирамида концертлар залында узачак. 16 декабрь көнне Пирамида сәхнәсендә татар эстрадасының иң-иңнәре чыгачак.
Оештыручылар белдерүенчә, быел фестиваль тагын да кызыклырак, көтелмәгән детальләргә бай булачак. Кабатланмас вакыйганы үз күзләрегез белән күрәсегез килсә, билетлар алырга ашыгыз. Безне һаман юллар йөртә, офыкларга таба илтә. Бураннарда җыр сузылса, җанга җылы. Юлдаш якта юлдаш булар, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Юлдаш якта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Көз җитте дип моңсуланмагыз. TMTV Production төшергән матур, якты төсләргә бай клипны карап җәйне искә төшерегез. Бәллүр трioсы 3 кыз җыры. Адашым коллегам Лилия Хайруллина узган атнада «Мин дә кошлар нәселеннән» дип аталган җыентыгын өр-яңа такыяләр җырына төшергән клипны тамашачыларга тәкъдим итте. Дамир Зиннатуллин әлеге чарадан сезнең өчен шәп репортаж әзерләгән. Анда мин дә бар, карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген Татар җыры фестивале лауреаты, TMTV премиясе иясе, популяр артист Лилия Хайруллинаның яңа альбом һәм яңа клип презентациясендә. Әлеге чарадан иң кызыклы мизгелләрне без сезгә күрсәтергә әзербез. Лилия, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам, яхшы, кәефләр шәп, мин әзер. Инде презентация башланырга берничә минутлар гына калып килә. Әзерлекләр 100%мы? Дулкынлану хисе бармы икән ул?
Әлбәттә, дулкынлану хисе гел бар инде ул. 100% дип әйтмәс идем, бер 90%-ка әзер дип уйлыйм үземне. Син менә бөтен әйберне үзең башкарып чыгасың. Ул да булса кешеләр белән сөйләшү. Хәтта менә бу браслеткаларны да үзең әзерләгәнсең дип беләм. Барлык әйберләрне үз өстеңдә алып барасың. Мондый энергия каян килә? Ярдәмчеләрең бармы? Белмим, космостан киләдер ул. Йедресен менә син дөрес әйтәсең, чөнки менә бу бөтен альбом тышлыкларында, менә бу браслетлар, анда пресс-вол, бөтенесен үзем алып барам. Менә минем дустым бар инде, администратор Илгиз, ул концертның директоры минем Илгиз Шакуров. Ул инде булыша миңа тек барысын үзем уйлап чыгарып, шул кешеләр белән аралашып, җиренә җиткерергә тырышам. Авыр әлбәттә, тик кызыклы да шул ук вакытта. Лилияның ярдәмчесе, администратор Илгиз, сәлам. Сәлам, Дамир. Лилия белән күптәннән эшлисезме? Лилия белән 4 елга якын эшлибез инде. Инде эшләү дәверендә Лилия нинди кеше икәнен белгәнсеңдер, ниндирәк кеше икән ул? Беләсезме, Лилия менә социаль челтәрләрдән сәхнәдән күренгәнчә бик шаян, шундый ниндидер мәгънәдә бала күңелле, шундый һәрвакыт яшь кеше, аның кайчан гына шалтыратма, кайчан гына сөйләшмә, кайчан гына язышма, һәрвакыт позитив рухта, һәм инде ул аның иҗатында да шагыла дип уйлыйм мин. Менә бер-берегезнең арагызда аңлашылмаган чаклар булгалыймы? Аңлашылмаган чаклар барышта да буладыр инде ул. Әмма без аны ничектер җайлый беләбез, без бер-беребезне бик яхшы аңлыйбыз. Лилияның ачуын нәрсә чыгарырга мөмкин икән? Нинди ситуация? Лилияның ачуын бик сирәк кенә чыгарып була. Бер нәрсәне онытып җибәрсәң анда, һәм онытсаң да теге, мәсәлән, социаль челтәргә фотография кертү түгел, ниндидер зуррак масштаблы бер. Лилия инде күрешүебезнең төп максаты ул да булса яңа клип чыгу һәм дә инде яңа альбом. Дуслар, игътибар итегез, менә мондый альбом. Бу альбомның тышлыгын инде без Instagramда күреп беләбез. Исеменә килгәндә, ни өчен мин дә кышлар нәселеннән альбомның исемен шулай сайладың? Ничектер менә шушы җырны үз репертуарыма алгач, шуның хәтта күңелемә якын булды. Һәм бик ошады. Ул минем тормышымда, минем иҗат тормышымда ниндидер яңа этап кебек килеп керде ул. Һәм менә мин үземнең җырлау стилендә әзрәк үзгәртеп җибәрдем. Шуңа күрә ул минем күңелемә бик якын җыр. Һәм инде ничектер илһам бирә торган җыр. Мин аңа инде клипларда төшереп кайттым Балида. Шуңа күрә менә Обручлар белән дә биедең әле. Нәрсә генә эшләмәдем инде. Һәм менә кешеләргә дә шушы җыр, шу альбом илһам бирсен дигән теләктә эшләдем. Монда барлыгы 17 җыр, берсе аның Лилияләр минусовкасы, барлыгы 18 җыр дип әйтергә була. Бу синең булган барлык репертуардан җырлармы, яисә кайсы бирләрен монсын кертмәм инде альбомга дип калдырганнар да бармы? Әлбәттә бар, калдырганнарым да бар. Чөнки ничектер менә шул интуиция буенча эшлисең инде. Менә бу җырны кертәсе килә, бусын кертәсе килми, ничектер менә алар бер-берсе белән ничек янәшәдә торырлар дип күз алдына китерәсең. Шуңа күрә менә монда күңелем сизгән, күңелем тойган, менә шушы кирәк дигән җырлар гына кергән. Менә бу җырлар арасында иң якын, иң яраткан җыр аңладыгансы миндә кышлар нәселеннән тагын ниндиләр икән? Нинди Һәрберсе дип әйтәсең инде. Һәрберсе, тик менә иң яратып җырлаганнары бар, әлбәттә менә халык җырлары да кертте. Менә Гөлҗамал җырын, әмма Күбәләгем җырын мин аларны яңартып ясадым. Чөнки минем уйлавымча андый җырлар яшәргә тиеш. Без теге яшь башкаручылар диләр бит инде безне, әйме? Моңа карамастан без менә шундый җырларны башкарырга һәм инде киләсе буыннарга да бирергә, тапшырырга тиеш. Шуңа күрә алар менә үзенчәлекле, мин аларны бик яратам. Күп инде алар. Ирелләрдә боз кузгалса талпынам туган якка, эчтән генә сагышланып уйлыймын синең хакта. Мин дә кошлар нәселеннән ашкынам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган җиргә, туган җиргә.
Альбомның төп максаты акча эшләүдә микән, юкмы? Әлбәттә юк. Хәзер инде альбом алучы кешеләр бик аз. Чөнки аны инде интернетта да сатып алып була, iTunes, Google Play дисең анда интернет магазиннарда. Шуңа күрә бу мин аны ничек күз алдына китерәм. Бу минем иҗат җимешем. Мин аны менә теге якын кешеләргә инде дусларыма, туганнарыма бүләк итә алам. Менә ничектер минем иҗатымның ниндидер результаты дип әйтим инде. Окупаемость турында монда сүз булырга тиеш түгел димәк. Әлбәттә юк, аларның күбесен мин бүләк итәм. Саткан да юк аларны. Бары тик менә яхшы кәеф өләшергә тырышам дип әйтим инде. Аңлашылды. Лилия, менә синең образларга килгәндә, соңгы арада мин сизәм, дредлар ясыйсың, чәчне буйыйсың, киемнәргә дә килгәндә образларны һәр вакытта да алмаштырып торасың. Бу ни сәбәпле икән? Мин экспериментлар ярата торган кеше. Менә күргәнсездер инде, топ клип тапшыруда алып бара, мин төрле образларга керергә тырышам. Минем өчен бу бик кызыклы. Һәм инде мин кешеләрдә дә үземә карата кызыксындыру уятырга тырышам. Ул төп нәрсә түгел, менә кызыксындыру уяту. Ничектер менә мин ничек комфорт хис итәм үземне, нинди образ киесем килә, шуны киям. Ул минем кәефемнән дә тора. Шуңа күрә, әгәр дә кешеләргә ошый икән, мин бик шат. Мин гел үземне эзлим. Ничектер мине бик күп кеше танымый. Мин чөнки сәхнәдә мәсәлән бик үкчә киям, анда күлмәк, әйме. Тормышта мин теге кроссовки, джинсы, жыртык джинсы, анда футболка, кепка киям да чыгып китәм. Бүген дә әле менә бер кеше килде. Ой, мин син танымадым, син шундый кечкенә икән ди. Хәзерге вакытта инде мин тормышта гына түгел, менә үкчәсез. Инде сәхнәгә дә үкчәсез чыга башладым. Чөнки андый закон юк бит, бик үкчә киеп чыгарга гына дигән сәхнәгә. Шуңа күрә мин сәхнәдә дә хәзер образымны әзрәк үзгәртә башладым. Гадәттә инде безнең тамашачылар андый теге бик резко үзгәрүләрне кабул итәргә авыр. Аларга кайсата син кабул итмәсләр дип куркмыйсыңмы ул яктан? Иҗатка да килгәндә, образларга да килгәндә. Менә беләсеңме, менә минем образым гына үзгәрмәде, минем җырлау стиле дә әзрәк үзгәрде. Чөнки минем репертуарымда хәзер менә яңа җырлар барлыкка килде. Алар бөтен кеше дә кабул итеп бетерә торган җырлар түгел, әлбәттә. Тик менә минем үземә ул ошый, шулай ук әйткәнемчә мин үземне комфорт хис итәм менә шул җырны җырлаганда мәсәлән. Һәм инде минем менә шушы кәефне тутып алучы кешеләр дә бар. Менә ул җырны бәлки күпмедер кеше кылай гына тыңлап китергә мөмкин әмма теге игътибар итмичә генә. Кайберәүләр килеп шул хәтлек миңа үзләренең фикерләрен җиткерәләр. Шундый шәп җырлый дип инде. Менә ул теге клипмейкерлар да инде берничә клипмейкер килеп әйтте миңа, Лилия, әйдә төшерик әле шу җырыңа клип дип. Һәм инде минем өчен бу бик зур бәя. Димәк, мин кемнедер шул хәтлекне кызыксындырам икән менә шушы стилем белән. Инде гел бер стильдә генә җырлап булмый, аудитория бүтән кешенең дә бер булып бетә алмый. Шуңа күрә мин менә шушы үземә комфорт булган стильдә үз аудиториямны табарга телим. Дөресен әйтәм, без төрле презентацияларда булырга безгә насыйп булды. Бүгенге презентация нәрсә белән, ниндирәк фишкалары тагын бар икән? Нәрсә белән тамашачыны килгән кунакларны алырга телисең? Инде мин слайд-шоулар ясаттым. Минем презентациям 2 блоктан торачак. Беренче блок инде менә күбрәк шушы альбомга кергән җырлар. Анда минем менә шушы күрәсеңме фотографиялар, менә шушы образда мин. Менә слайд-шоу, презентация минем шушындый образларда булачак, фотографиялар алышынып торалар. Һәм инде афишаны да күрә аласыз минем киләчәк концертымның даталары белән. Инде концертымның презентациямның икенче өлеше, ул икенче стильдә минем хәзер яңа логотип барлыкка килде бит инде. Һәм икенче образда мине дә икенче киемнәрдә икенче төрле фотографиялар белән эшләнгән слайд-шоу. Менә шушы образдан экранлап менә икенче образга күчәм икәнне күрсәтәсем килә. Чөнки ул теге бу альбомның презентациясе гына түгел, инде киләчәккә булган планнарны да күрсәтү шул ук вакытта. Лилия үзгәрә димәк. Әзрәк барая. Сымы дөресен генә әйткәндә мин артистлар белән гомумән аралашмыйм дип әйтим, инде бик аз аралашам. Мин кайгырып утырмыйм. Сөйләсәләр, мин ничек дөрес икәнен беләм, ситуацияның мәсәлән, һәм инде кайгырмыйм. Ул ягет бүген Америкадан кайтты минем презентациягә. Шуңа күрә сез аны бүген күрә аласыз барыгызда. Мин таныштырырмын аның белән.
шараларның хужасы дип тә әйтергә була инде. Һәрвакытта микрофон тотып, халыкны активлаштыра. Илнас Эфелин, Илнас, сәлам. Сәлам, достым, сәлам ТМТV телеканалы. Әйе, шулай мактады. Илнас, инде беренчедән Лилияның презентация буларак, аның иҗаты белән син танышмы, җырларын тыңлыйсыңмы, кызыксынасыңмы? Әйе, дөресен әйткәндә мин Лилия белән күптән таныш, ләкин белмим, менә кызганычка каршы ул әле генә чыга башлады. Мин хәтерлим, әле берничә еллар элек менә Лилия Гөлдәния Хәйруллинаның кызы, беләбез бер-беребезне, һәм ул бары тик 1-2 ел гына күренә башлады. Шулай, һәм әлбәттә, әле бүген генә менә ишеттем, радиодан тыңлаган бар, ләкин белмидем аның җырлаганын. Очрашулар кирәк, менә бу бик матур җыр, искиткеч, хәтта үземә Инстаграмга да керттем мин аны. Шулай, Лилиягә уңышлар теләп калам. Менә бүген аның презентациясе һәм миңа калса киләчәге бик зур. Син бит инде күп артистлар белән эшлисең, аранжировкалар ясасын, җырлар ясасын. Лилия белән эшләгәндә иң уңайлы моментлар нәрсәдә икән? Бармы андый яклары да? Ну, беренчедән нәрсәсе ошый Лилиядә ул килә име, аның нидер шундый идея бар. Менә шулай идәрә кирәк. Менә шундый стильдә яңа җыр ясыйбызмы? Ничектер миңа ул интерес ничектер уяна и нәрсә әйтәсем килә, ул һәр сайын теге нидер яңалык кертергә тырыша җырларга. То есть теге стандартный җырны ясамыйбыз, менә булай гына иттереп. Вот. Ну, әлбәттә безнең нәрсәдер шәпский шундый әйберләр килеп чыга дип. Ничегрәк атмосфера, ничегрәк мондагы энергетика? Шәп, барсы да күңел аша, бик рәхәт. Инде әлеге презентацияга карата, син инде иҗатлаш дус буларак, Лилия сиңа инде булса да ярдәм сорап, мөрәҗәгать иттеме, ярдәм итәргә туры килдеме, яисә барсында үзе башкарып чыктымы икән? Лилия үзе бик мустақил кеше, ул һәрбер эшне тотынса, үзе барсында башкара. Шуңа күрә ул барсында үзе эшләде. Әлбәттә ул бу презентацияны ясыйм дип минем белән серләште алдан ук. Һәм инде бүгенге көнгә килеп җиттек. Лилия һәрвакытта да тик тормый, яңа идеялар чыгарып тора. Һәрвакытта нәрсә булса уйлый. Бу энергия каян ала икән? Ничек уйлыйсың? Һәрбер артист кеше дә шундый энергетикалы булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм инде Лилия дә нәкъ шундыйлардан дип уйлыйм. Дуслар, бүген Лилия белән инде бөтен кеше фотографиягә төшәргә тели. Ул да булса Анна Попова да монда, бик күп җырларның авторы, Лилияның дусты дип тә беләм. Сәлам, Анна. Сәлам, барыгызга да. Җырларга килгәндә тиз генә сорап алыйм инде. Күпме җырларны иҗат иттегез? Бик күпме, ничә икән? Теге хатын-кызлар үз яше турында әйтмиләр дә бит инде. Мин дә үз нихәтле җыр язганны әйтергә дә куркам. Но 300-дән артык менә күп кенә Лилиягә яздым. Бүген Лилияның кичәсенә килдем. Аңа зур уңышлар телим, Алла бирсә, тагын планнарда бик күп җырлар язырга. Лилия белән эшләргә нәрсәсе уңайлы икән? Лилия үзе креатив кеше, җиңел кеше һәм ул менә үзе идеялар белән бик бай. Шуның өчен Лилия белән бик уңайлы эшләргә. Лилия Хәйруллинаның Тәхияләр клибын төшерергә ярдәм иткән егет, ул да булса Нуршат. Нуршат, сәлам. Сәлам. Хәзер инде клипны безгә күрсәтергә тиешләр. Инде 100% әзер. Син үзең карап чыктыңмы? Нәтиҗәсе белән канәгатьме? Ну, ничек дип әйтергә була инде, төрле хәлләр булгалый. Шуңа күрә в целом все хорошо. Аны мин генә төшермәдем, анда бик күп команда, төрле кешеләр эшләде. Шуңа күрә США якларында төшерделәр, анда бүтән кешеләр, чөнки мине пока загранник юк иде. Башым мин төшердем, уртада Америка кешеләре төшергәннәр, ахырдан мин тагын. Аннары бүтән бер җыйдык та шунда, и шундый бер матур гына интересный сюжет получился. Иң авыр моментлар төшергәндә, җыйганда нәрсә иде? Ну, Булдымы алар? Булды, конечно, чөнки мин ул кешеләрне белми идем. Мин аларга задача әйткәнем шундый шәйбер, ләкин анда бөтен нәрсә әзрәк буларак чыкты. Но в целом все собрали. Трудности были только в том, что андагы камералар бүтән, мондагы бүтән.
Белгәнемчә, син барлык артистлар белән дус мөнәсәбәттә, ләкин үзеңнең шәхси тормышка, гаиләгә аларны кертмисең. Бик алай якын кертмисең инде. Бу нинди булса принцип белән яшисеңме син? Беләсеңме, дөресен генә әйткәндә, мин артистлар белән гомумән аралашмыйм дип әйтим инде. Бик аз аралашам. Аларны инде бармак белән генә санарлык, кемнәр белән бик яхшы мөнәсәбәттә мин, чөнки минем вакытым да җитми, дөресен генә әйткәндә. Минем бит әле гаиләм бар, балаларым бар, өйдәге эшләрем бар, минем үземнең иҗатым бар. Эшләрем минем бик күп. Шуңа күрә мин өлгермим һәм инде булай буш вакытта бик өйдән кайдыр чыккан да юк. Тусовкаларга, шундый җирләргә йөрергә вакытым юк. Шуңа күрә бәлки без әзрәк ерак арада торабыздыр артистлар белән. Чөнки бик еш кына чыгышта ясаган юк кем беләндер күрешеп кенә аласың концертларда Сәлам, ничек хәлләр? Әйе. Чөнки башкача вакыт та җитми. Шуңа күрә мин барлык артистларны да хөрмәт итәм. Уйламасыннар, мин аларның белән аралашасым килми дип. Бу бары тик вакыт җитмәүлектән инде. Бу сиңа карата башка артистларның көнләшүе дип әйтеп булмый инде. Дөресен әйткәндә, мин белмим. Минем артымда нәрсә шәйниләрдер. Барыбер шәйниләрдер инде алар. Белмим, кем ничек миңа карый, кемдер ярата, кемдер яратмый. Чөнки бөтен кешегә дә ярап бетеп булмый. Мин дә мәсәлән, бөтен җырчыларның җырларын яратам дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә һәр кешенең үз мөнәсәбәте мин бер кешене дә гаепләмим. Менә шәйнәүләргә килгәндә, шәйнәү булырга тиеш инде һәр вакытта гайбәт турында сүз булырга тиеш артист турында. Син аңа ничек карыйсың? Үзеңә килеп җитәме гайбәт сүзләре? Нигә мин менә шәйнәү дип әйтәм? Чөнки килеп җиткәне бар, шуңа күрә әйттем инде мин. Ничек дип әйтим инде? Мин кайгырып утырмыйм. Сөйләсәләр, мин ничек дөрес икәнен беләм, ситуацияның мәсәлән, һәм инде кайгырмыйм. Һәр кешенең үз хокукы бар дип әйтим инде, үзенең фикеренә. Шуңа күрә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Мин бары тик үз эшемне генә эшлим. Инде кем ничек карый миңа, ансы аларның эше. Хәзер клипка да күчеп алыйк, ул да булса ул авылда төшерелде һәм Америкада. Шундый айырма зур. Безнең хәзер Америка белән мөнәсәбәтләрне үзебез дә беләбез. Моның турында син уйладыңмы? Беләсеңме? Аның турында уйлаган да юк. Син иҗат белән шөгыльләнгәндә ничектер политика турында уйламыйсың. Чөнки иҗат ул ничектер бар нәрсәдән дә читтә тора. Чөнки музыканың религиясе юк диләр бит, теле дә юк. Шуңа күрә син яраткан эшең белән шөгыльләнәсең. Дөрестән дә менә бу бик контраст шундый зур булды, авыл һәм Нью-Йорк. Мин инде күптән хыялланган идем Америкада клип төшерергә, менә хыяллар тормышка аша икән, ул инде шат. Клипта чит ил артистлары булдымы? Ничегрәк икән? Синең клиптагы мәхәббәтең чит ил кешесеме? Менә бу сорауны бик күп бирәләр миңа, бик кызыксыналар кешеләр. Ул синең тормыш иптәшеңме диләр? Каян таптың ул егетне диләр? Бик серләрен ачасы килмәгән инде, бүген ачасы була менә презентациядә. Ул егет бүген Америкадан кайтты минем презентациягә. Шуңа күрә сез аны бүген күрә аласыз барыгыз да. Мин таныштырырмын аның белән. Тахияләр клибында Лилиянең мәхәббәте ролен уйнаган Илнар Америка татары булып чыкты. Илнар, сәлам. Сәлам, телевизор караучылар. Лилия белән ничегрәк таныш? Кайчан ничегрәк таныштыгыз? Лилия белән быел таныштык Нью-Йоркта, клип төшерү процессында. Аңарчы таныш идек интернетта гына. Лилия белән инде ничегрәк менә шулай клип төшерергә булдыгыз? Ул сиңа тәкъдим иттеме? Ничегрәк булды бу? Лилия мине интернетта эзләп тапты һәм клипка төшерергә тәкъдим ясады. Һәм мин аны бикләп каршы алдым. Һәм без Нью-Йоркта очраштык, клип ясадык, клипка төштек. Син инде клипны карап өлгердеңме? Үзеңне караганда ниндирәк хисләр кичердең? Клипны карадым Нью-Йоркта карадым. Әзрәк уялдым да, әзрәк горурландым да. Кызык булды, рәхәт булды. Америка татарлары, димәк, Лилияның иҗаты белән кызыксыналар, аның иҗатын беләләр, әйме? Әйе, чөнки мин һәр вакытта да машинада барганда Америка буенча Лилия Хайруллинның җырларын куядырык. Һәм аны яшьләр ошатып, партияләрдә, бәйрәмнәрдә без һәр вакыт Лилия Хайруллинны гел җырлатадык. Бик шатландым. Минем җырларны беләләр икән, тыңлыйлар икән чит илләрдә дә. Мин аны сатып алдым Америкада. Кыйбат микән ул? Әйтмим. Бездә дә шундый нормаль конкуренция бар.
Син үзең гомумән Америкада еш буласыңмы? Менә бу арада инде еш булырга туры килде, чөнки башта мин анда ял итәргә барып кайттым тормыш иптәшем белән. Без берничә шәһәрдә булдык. Аннары инде менә Америкага Сабантуйга чакырдылар мине. Һәм шунда бардым. Анда инде шулай ук үземә сәяхәт ясап алдым, чөнки безнең Сабантуй Нью-Йоркта иде. Мин инде алданрак очып теге Лос-Анджелес, Сан-Франциско якларына барып, үзем йөреп, шунда машиналар алып арендага, шулай дип йөреп, кире Нью-Йоркка очып, шулайлар итеп сәяхәтләр ясадым әле үземә. Димәк инде Америкада Лилия Хайруллина дигән җырчыны беләләр һәм иҗаты белән кызыксыналар. Менә беләсеңме, мин шок каттым. Сабантуйга килгәч, анда минем иҗатым белән таныш кешеләр бар иде. Алар үзләре шунда Нью-Йоркта тора торган кешеләр. Тик менә минем иҗатым белән таныш иделәр. Кайберләре инде мин җырлаганнан соң килеп, "Син менә шушы җырны җырлаучы" дип инде шулай дип килеп әйтүчеләр булды. Минем өчен гаҗәеп булды бу яңалык. Һәм инде бик шатландым. Минем җырларны беләләр икән, тыңлыйлар икән чит илләрдә дә. Клипның сценарийын үзеңдә уйладыңмы, яисә сценаристка гына тапшырган идеңме? Сценарийын үзем уйладым. Мин аны инде төннәр буе уйлап, чөнки башка вакытым юк минем. Я иртән 6-нан торып 9-га хәтлек, чөнки балалар торганчы, яки инде алар йокларга яткач шул вакытларда гына уйлыйм. Үзем уйлап чыгардым. Аны язып инде раскадровкаларын ясап, үземчә аны теге видео операторга аңлатып, ничектер менә шулай төшердек инде. Менә ничек килеп чыккандыр, ансына инде шушы клипка баяны дуслар сез бирәсез. Менә минем сорау клип буенча, анда сиңа беләзекне бүләк итә синең клиптагы мәхәббәтең. Ул клиптагы беләзек үзеңнекеме, яисә махсус клипка алынган идеме? Мин аны сатып алдым Америкада. Кыйбат микән ул? Әйтмим. Ну, 10 меңнән артык дип әйтергә буламы? Әйе. Хаклар турында сөйләшергә яратмыйм инде мин. Безгә кызык инде анда әйберде. Америкага барсам, мин инде акча җыеп барам, чөнки анда магазиннарга чыкмыйча булмый. Бик кызык тора, анда сайлау мөмкинлеге дә күп дип әйтим инде. Шопинг өчен бик яхшы инде анда. Шуңа күрә махсус алынган түгел, болай үзем өчен алдым. Һәм инде мин әйтәм бит, моны кулланырга була клипта, шуңа күрә шунда алып тордым мин. Клипның фишкалары нәкъ инде Зәкия һәм беләзек. Беләсеңме, фишканы һәр кеше үзе табыр дип уйлыйм бу клиптан. Мин аны ничек итеп ясарга булдым? Анда төп рольне Тәкыя да беләзек тә уйнамый. Һәр кеше менә бу клипны карагач уйланырга тиеш. Мин нәрсә дип әйтергә теләгән идем? Кызлар хыялланырга тиеш. Чөнки хыяллар тормышка ашырга мөмкин. Менә ул Тәкыяны кигәч, мин теге шул егет янында килеп чыктым, аның шәһәрендә Америкада. Чәчәкләр ак бәхеткә алары сап сөюгә. Мин сине бер көнгә бирмәм, син дә мине җибәрмә. Ак чәчәкләр ак бәхеткә алары сап сөюгә. Чәчәкләрдә язмышыбыз үрелде Тәкыягә. Аллы гөлле Тәкыяләр үрәм хисләреннән бер кемгә дә инде сине бирмәм, сине бирмәм. Аллы гөлле Тәкыяләр үрәм хисләреннән бер кемгә дә инде сине бирмәм, сине бирмәм. Һәм нәрсә дип әйтергә теләгән идем, шундый сихри моментлар, шундый хыяллар тормышка ашырга мөмкин, һәм бары тик теләргә кирәк. Клип мәхәббәт турында, җыр мәхәббәт турында, һәм инде хыял турында. Кечкенә генә Лилия Хайруллинаның хәзерге мизгелдә хыяллары чынга аша дип әйтә аласың син, әйме? Әйе. Әйтә алам, Аллага шөкер. Беләсеңме, хыяллар тормышка ашсын өчен шулай ук күп эшләргә, күп тырышырга кирәк. Әлбәттә, аңсыз да булмый. Үзеңнең теләгең булырга тиеш, син үзең омтылып торырга тиеш. Лилия, менә бу сорауны бирәсем килә, ул да булса иҗат һәр вакытта да акча чыгаруны таләп итә. Синең бигрәк тә дип әйтәсем килә, син үзеңнең иҗатың белән акчаны эшләп, акчаны да кайтарасың дип әйтергә була инде, әйме? Аны кайта дип әйтмәс идем әлегә. Беләсеңме, төрле бизнеста шулай бит инде, һәр бизнеста да шулай. Син күпмедер салырга тиеш акчаны. Инде ул ничәдер елдан соң гына кире керергә мөмкин сиңа. Шуңа күрә хәзерге вакытта бу инде минуска эшләү дип әйтим инде. Тик эш бит акчада гына түгел, беләсеңме? Иҗат кешене сөендерәсе килә, кешеләргә нәрсәдер ниндидер яхшы эмоциялар бүләк итәсе килә. Шуңа күрә ничектер әле профессиональ яктан үзеңне үстерергә телисең. Ул үзең генә үстерергә түгел, ә менә инде гомумән иҗат
менә бу профессионаллык артсын өчен теге бар безнең конкуренция бит инде җырчылар арасында. Шуңа күрә гел эшләргә кирәк, алга барыш булырга тиеш эстрадада да. Конкуренция дигәч инде алайса Лилия Гимадинова турында сорыйсым килә. Сезнең арада конкуренция юк икәнен белсәм дә, ләкин хәзер сез ничегрәк сезнең мөнәсәбәтләр, дуслармы, аралашасызмы, эшлисезме? Безнең мөнәсәбәтләр яхшы, бик еш эшлибез дип әйтмәс идем. Без шулай ук аралашабыз, тик әзрәк сирәгәйтә аралашу, чөнки теге күбрәк сольный проект белән хәзер минем эшем хәзер менә бу презентация, аннары соң сольный концертым булырга тиеш. Шуңа күрә эш бик күп, вакытны җиткереп булмый, хәтта спортзалга да йөрми башладым хәзер. Менә Лилияләр арасында, Лилияләр гомумән конкуренция белән дус микән, алар конкуренция белән уйный микән? Бу инде теге һәрбер артист арасында нормаль конкуренция булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки бу инде артистның үсеше. Һәм инде бездә дә шундый нормаль конкуренция бар. Сез баштан ук иҗат дуслары гына идегез, күңел белән түгел инде, әйме теге без менә шундый яхшы подругалар дип әйтеп түгел, әйме? Юк, башта иҗатташ дуслар идек инде. Аннары теге концертларга йөри башлагач, бергә аралаша башлагач, ничектер мөнәсәбәтләр тагын да яхшырып китә дип әйтим инде. Без төрле кешеләр, тик бер-беребезне аңлыйбыз эштә. Булай эштән тыш инде бик еш аралашкан юк. Менә эштә инде теге бер-беребезне аңлап эшлидек, комфорт иде, теге алай талашулар ниләр юк иде. Сез икәү бергә хәзер TMTV каналында алып баручылар булып барасыз. Үзеңне яңа яктан ачтың, хәзер син үзең генә дә алып барасың, топ клип тапшыруын. Җиңеләйдеме, ошыймы, ничегрәк? Беләсеңме, мин күптән хыялланган идем, берәр шундый хит парад алып барырга. Чөнки теге рус каналларын, чит ил каналларын карыйсың, алар инде шундый стильле итеп киенеп, матур итеп, кызыклы итеп алып баралар. Һәм инде мин дә шулай хыялланган идем, төрле образларга кереп, нишләп татар эстрадасында андай бер булмаска тиеш дип. Шуңа күрә менә хәзер шуның өстендә эшлим. Миңа бик ошый, мин бик шат, мине алып баручы итеп алганнарына рәхмәт сезгә, сезнең каналга. Һәм мин менә гел үз өстемдә эшләргә тырышам. Инде халыкның фикере ничектер, ошый микән, аларга юк микән, яза аласыз фикерләрегезне. Мин гел Instagramда постлар куйсам да инде язып куям. Языгыз фикерләрегезне дип, чөнки мин гел кеше әйткән сүзгә кулак салырга тырышам. Шуңа күрә Бармы негатив фикерләр булгалыймы? Әлбәттә булгалый. Әйтәм, бөтен кешегә ярарга булмый, ярап бетеп булмый. Шуңа күрә танкыйт та бар. Ул теге сине яратмаган кеше дә язарга мөмкин, ниндидер начарлык теләп. Бар менә төгәл кешеләр, алар сиңа яхшылык теләп, менә бу җиреңне төзәтсәң әйбәт булыр иде дип, менә шундый әйберләр әйтүче кешеләр бар. Әлбәттә инде мин кулак салам менә шундый фикерләргә. TMTV каналын син инде күптәннән беләсең, күптәннән эшләп киләсең, ләкин хәзер менә соңгы айларда икенче яктан ачтыңмы үзеңә? Ачтым, миңа бик ошый коллективта, бик ошый. Ничектер алар сезнең коллектив шундый яшь, креатив, алар шундый оптимист, шундый позитив кешеләр. Андый кешеләр белән эшләү рәхәт. Менә ул коллективтан да бик тора, чөнки үзеңнең ничек кәефең була эшләргә, менә шул бөтен кешеләрнең кәефеннән тора. Менә сездә бик рәхәт, шуңа күрә менә мин бик шат. Лилия, инде яңа сезонны менә шундый көчле энергетика белән башлап җибәрдең. Планнар ниндирәк икән яңа сезонга? Планнар шундый зур, каушата да инде дөресен генә әйткәндә, мин сольный концерт куярга булдым үзем генә. Һәм инде бу бик җаваплы эш, бик авыр эш. Шуңа күрә шундый эшләр белән мәшгуль әлеге вакытта, репетицияләр, сценарий өстендә эшлибез. Концертны да үзенчәлекле итеп ясарга булдым. Яртылаш театраль булырга тиеш инде ул. Тырышам инде ничектер халыкка нидер яңалык күрсәтергә. Шуңа күрә килегез 16 октябрь филармония концертлар залы. Мин сезне көтәм. Шулай ук мин дә кушлар нәселеннән дип аталган концерт программам. Лилия, димәк, хәзер синең үзеңнең сольный концерт була. Бергә Лилия белән концертлар әле көтелергә тиеш түгел, әйме? Теге елны инде без бергә куеп карадык, һәм инде күпмедер тәҗрибә алып үземә мин инде бу елы үзем куеп карарга булдым. Куркыта әлбәттә, тик эшләргә кирәк дип уйлыйм инде мин, шуңа күрә
бары сольный карьера барырга тиеш ул. Без икебез дә җырлыйбыз, үзебезнең үз юлыбыз да бар. Шуңа күрә ничек тә менә шулай үзебез дә эшләп, бер-беребез белән дус тату булып та шулай эшләргә булсын, эшләргә язсын иде. Һәрбер артистның иҗат нәтиҗәсе булып Татар җыры фестивале бара. Быел дәгъва кылырга телисеңме, номинантлар арасында булырга теләр идеңме? Нинди җыр белән? Мин гел телим. Андый чараларда катнашырга. Теге елны алган идем мин алтын барсына. Бу елны белмим инде. Менә аны бит мин хәл итмим. Мине алсалар, сайласалар, әлбәттә мин бик теләп катнашыр идем. Бик теләп катнашыр идем. Җырга килгәндә мин бәлки дөрес әйтермен, мин дә кышлар нәселеннән дигән җыр белән бәлки теләр идең, әйме? Бәлки, әйе, бу җыр инде минем өчен бик мөһим җыр, әйтеп киттем. Шуңа күрә бу җырны алсалар, номинант итеп, бик шат булыр идем. Менә синең белән еш очрашырга туры килә, камера алдында да, гомумән сәхнә артында да. Син һәрвакыт аша елмаеп, елмаючан шат күңел белән каршы аласың. Менә синең ачуланган чаклар була микән? Нәрсәгә ачуланасың син? Була инде ул. Мин күбрәк шулай елмаеп яшәргә тырышам дип дә әйтә алмыйм мин аны. Чөнки шулай килеп чыга ул. Аллага шөкер, чөнки мин тормышым белән канәгать. Һәм инде әлбәттә була инде моңсу чаклардагы теге өйдә инде күп утырсаң, балалар мәсәлән анда тыңламаса шунда ачуланган булам инде. Әле мин теге рольдә йөргәндә дә бик ачуланмыйм. Мине дусларым инде шаккаталар. Нилилия, ничек син шулай тыныч йөрисең диләр инде. Шунда теге стрессовый ситуациялар була бит инде. Берәр кеше килеп торса анда ничектер мин аңа олай теге нык кайгырып карармыйм. Оптимист булырга кирәк дип уйлыйм бу тормышта. Сезгә дә телим, барыгызга да елмаеп яшәгез. Ул бит инде син үзең дә елмаясың, кешеләргә дә яхшы кәефеңне таратасың. Шуңа күрә Менә шушы позитив нотада синең белән саубуллашырбыз. Сиңа бары тик уңышлар, яңа үрләр яуларга насыйп булсын. Рәхмәт безне чакырганың өчен, киләсе очрашуларга кадәр дип. Бәлки теләкләрең бардыр. Үзегезгә рәхмәт дуслар. Теләк шул инде, елмаеп яшәгез, җырлап яшәгез, күңелегез гел шат булсын. Һава торышына да карамагыз, бернигә карамагыз. Барысы да шәп. Дуслар, менә шулай итеп сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Салкын күзләрегез матур мизгелләр белән ямьләнсен дигән теләктә мин, Лилия Гимаддинова, бүген сезнең белән саубуллашам. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу. TMTV